Кеше гомерендә туган кардәшләрдән башка тагын да якынрак булып беткән сөекле күршеләр дә барлыкка килә. Сез дә бу яктан уңгансыз, Расима апа. Чөнки юбилеегыз хөрмәтенә үз теләкләрен тату күршеләрегез Бакиевлар гаиләсе Фирүзә һәм Марат, Эльмира Ибрагимова, Гүзәл Абдрашитова да юллаганнар. Кадерле күршебезне начар кәеф, моңсу караш белән күз алдына китерү кыен. Ул бик уңай кеше һәм һәр вакыт аралашкан кешеләре янәшәсендә яхшы кәеф тудыра белүче. Бу бик якты кеше, ачык җанлы. Аның белән аралашу җиңел һәм рәхәт. Кешеләр аңа тартыла диләр андыйлар хакында. Ул тирә-юньдәге барлык кешеләргә хөрмәт белән карый. Килеп керсә, сәлам, хәлләр ничек дип сораша. Бу дежур гыйбарә түгел, һәр таныш кеше турында кызыксыну һәм кайгырту күрсәтү. Эш белән дә ярдәм итә, киңәшне дә кызганмый, һәр вакыт игътибар белән тыңлый, канатларын сынса дәртләндерә, юатырга сүз таба. Кадерле, чибәр, тылсымлы күршебез. Бүген сезнең искиткеч көнегез, туган көнегез. Бүгенге көндә кояш яктырак балкып тора кебек, кошлар моңлырак җырлыйлар, әйләнә-тирәдә барысы да үзгәрде. Кадерлебез, сиңа ныклы саулык, бәхетле озын гомер, җан тынычлыгы телибез. Уңыш сиңа һәр вакыт һәм һәр вакытта да ярдәм итсен. Сез олы бәхет татырга гына лаек. Шулай булгач, галәм сине һәр вакыт юмарт итеп бүләк итсен, син үз чиратыңда аңа үз яшәешең белән матурлык бүләк итәсең. Без аны шул кадәр көчле яратабыз, аңа озын гомер генә телибез. Безне шулай шатландырып, алда да Раббым матур гомер кичерсен. Якыннарың янәшәңдә булсын, бала-оныклар кайгысы күрергә язмасын сиңа. Тормыш, язмыш, алар төрле-төрле, ошамаган берсе-берсенә. Кемнәргәдер өйөп бирә, кемнәрдәндер нидер күпсенә. Берәүләрне туганда ук зурлый, икенчесен сыный озаклап, кемгә ача бәхет капкаларын, кемгәдер бикли озаклап. Үзе килгән бәхет бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Үткән инде. Хәзергегә сөенеп яшәсәң гомерне. Котлы булсын синең юбилеең. Син булганда безгә бик рәхәт. Бу дөньяга туганыңа, булганыңа барсы өчен күрше зур рәхмәт. Ходай сиңа сәламәтлек бирә күрсен гомергә. Әле оныкчаларны да язсын иде күрергә. Шушы шигырь бәйләмебез булсын бездән зур бүләк. Озак яшә якыныбыз. Син безгә бик кирәк. Хөрмәтле Расима Расимовна, туган көнегез уңаеннан якыннарыгыз матур җырда сайлаганнар. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Бар дөньяны сөя торган, бәре дустым бар эшек атып көлә торган, бәре дустым бар астан гына төртә торган, бәре дустым бар мин тилегә түзә торган. Дустым, дустым, синең белән күргәндә агым карасын. Кеше белсә, Аллам сакласын. Нанай. Бер дустым бар белмәсә дә җырлый торган. Бер дустым бар белмәсә дә бии торган. Бер дустым бар сиремне белә торган. Бер дустым бар җир җибертеп яши торган. Дустым, дустым, синең белән күргәндә агым карасын. Дустым, дустым, син белгәнне кеше белсә, Аллам сакласын. Хәзер булай Казан. Бергә Казан.
saklasın. Ey dostum dostum, senin bilen gürdeginde ağrım karasın. Ey dostum dostum, sen bilgenni kişi bilse Allah'ım saklasın, Allah'ım saklasın, Allah'ım saklasın.